Аюпов Фарид Закирович. Илебездә 2нче ел рәттән уздырыла торган бөтен Россия татар авылларының атлары җыены ул менә Сабантуйлардан соң бигрәк тә шушы Сабантуйларда җиңгән атларны яңадан бер регионда җыеп шушылай ярышлар уздыру ул безнең традициябызга әйләнергә тиеш һәм әлбәттә инде 2нче тапкыр узып менә шушындый уңыш белән үтүе моңа нык ишарә ясый. Без чыннан да киләчәктә бөтен төбәкләрдә дә татар эшмәкәрләре, татар бизнесменнары тоткан атларның ярышларын күреп, халкыбыз борын-борыннан, тарихтан, тамырлардан килгән ат белән бәйләнешен яңадан тормышыбызга кайтарачак. Һәм әлбәттә бу ярышлар халкыбызга борынгы традицияларыбызны, гореф-гадәтләребезне яңадан исенә төшерәчәк. Безнең төп бурычыбыз шушы Сабантуйларда һәр җирдә татарча көрәш белән бергә ат чабышлары булсын. Сабантуйларның төп атрибуты шушы, ат чабышлары һәм көрәш. Әгәр дә шушылар булмый икән, Сабантуй тулы канлы Сабантуй була алмый.